Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылында гомер кичерүче Юнусовлар гаиләсе. Апабыз Фирүзә Ибрагимовна һәм җизнәбез Шәүкәт Адилшевичны сапфир туйлары белән кайнар котлыйсыбыз килә, дип башланып китә әлеге котлау хаты. Аны безгә Талиповлар гаиләсе, Самара шәһәреннән Фәридә Ибрагимовна гаиләсе белән, Новоспаск бистәсеннән Фәвзия Ибрагимовна гаиләсе белән, Урта Терешка авылыннан Әдһәм Ибрагимович гаиләсе белән, Ульяновск шәһәреннән энегез Ирек Ибрагимович һәм Флора Ибрагимовна гаиләсе белән язганнар. Әй бу гомер агышы. Бик күпләрне сагынып искә аласы гына кала шул. Менә инде апабыз да бүген әниебез урынына калган кешебез. Бик иртә мәрхүмә әниебез Марифа Айса кызы көтмәгәндә үлеп китте. Бүген без барыбыз да 3 сеңлесе һәм 2 энесе бәйрәмнәре белән котлап аларга беренчедән бик зур рәхмәт белдерәбез. Апабыз безне гомере буе үз киңәшләре белән туры юлдан тайпылмыйча яшәргә өйрәтеп торды. Аның алдында түбән генә башыбызны иябез. Безнең апабыз Фирүзә Ибрагимовна 1975 елда югары белем алганнан соң Урта Терешка авылы урта мәктәбендә рус теле һәм әдәбият укытучысы булып, хезмәт биографиясын башлап җибәрә. Кыска гына вакыт эчендә үзен хәзерлекле белгеч итеп күрсәтә һәм мәктәп директорының уку-укыты эшләре буенча урынбасары итеп билгеләнә. Фирүзә Ибрагимовна апабыз 35 ел эшләү дәверендә 20 ел шушы вазифаны ихлас күңеленнән башкарып, уку-укыту һәм тәрбия процессын дөрес оештырып, дәресләрнең һәм чараларның нәтиҗәле булуына зур көч куя. Хезмәттәге уңышлары өчен Фирүзә апабыз район, өлкә мәгариф бүлекләренең Мәгариф министрлыгының почет грамоталары белән бүләкләнде һәм 1992 елда халык мәгариф отличнигы исеме алуга лаек булды. Җизнәбезгә дә без гомере буе бары сокланып яшибез. Югары белемле авыл егете бар авылдашлары, райондашларының да хөрмәтен казана алды. Аның янәшәсендә апабыз үз-үзен гомере буе бәхетле хис итте. Бик зур рәхмәт җизни, кайткан сайын безне җылы каршы алганыгызга. Алда да бергәләшеп матур гына яшәсә идек. Апа белән җизнәбезнең шәхси тормышлары да башкаларга үрнәк булып тора. Алар 1975 елда гаилә корып, йорт төзеп, әти-әниләрен карап, тату яшәп, 3 бала тәрбияләп үстерделәр. Кызлары Әлфия, Зөлфия, уллары Наил, эшесе дә Ульяновск педагогия университетын тәмамлап, әниләре кебек укытучылар булдылар. Бүгенге көндә апабыз белән җизнәбезнең 4 оныклары бар: Илдар, Ильяс, Камила һәм Самира. Нәселнең дәвамы булып, әти-әниләрен, әби-бабаларын куандырып үсәләр. Бүген дә бу гаиләдә 3 буын уртак тел табып, тату гына гомер кичерә. Алар гаилә учагын саклау, муллыкта яшәү өчен бар көчләрен куялар. Апабыз кебек сабыр, юмарт, тормышны яратучы кешеләр бик сирәк. Апалы сеңелле булу бик зур бәхет дөньяда. Апа сеңелем дип җан атса, сеңелең апам дип яна. Йөрәк тулы моңзарыңны бары икәү беләсең. Килеп туса борчылулар уртаклап хәл итәсең. Җан сердәшең булган сеңел, син дип өзелгән апа. Ике араны ныгытып өзелмәс җепләр ята. Иртән торсаң, ятка түгел, туганыңа син кирәк. Апалы, сеңелле булу бу дөньяда зур терәк. Бәхет чишмәләрегез тулып торсын, имин булсын килер көннәрегез. Яннарыгызда булсын туганнарыгыз, балаларыгыз, тормыш гөлләрегез. Сөйкемле карашыгыз кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсез. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик сез генә беләсез. Нинди генә теләк телик икән, тагын да бергә булсын уегыз. Бу бәйрәмнән матуррак үтсен киләчәктә алтын туегыз. Сөйгән ярлар булдыгыз, тигез парлар булдыгыз. Үзегез күк кебек матур булдыгыз. 2 кызыгыз, Әлфия, Зөлфия һәм Наил улыгыз. Язмыш сезгә сөю бүләк иткән, югалтмыйча аны саклагыз. Иңне иңгә куеп, гомер буе гел яшәшәгенә атлагыз. Мизгелләргә кушып еллар үтте. Өегезгә кайгы кермәсен. Пар былбыллар көнләшсеннәр сездән, сөю кеше ташлап китмәсен. Парак кошлар кебек яшәгез гел, бәхет белән үтсен көнегез. Гомер язы сезне кавыштырды, көзләргә дә бергә кердегез. Хөрмәтле Шәүкәт Адилшевич һәм Фирүзә Ибрагимовна, якыннарыгызның бар теләкләре тормышка ашсын.
алар сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Ömürlerini bire Xuday sınar üçün Kaygılarını biredir ol çıdar üçün Tatısınlar deyip bir demliknin küçün Tuğanlarını birgendir ol şunun üçün Tuğanlıkның hislerine tapıp düşmesin Yürek ağır sözler iştip üşümesin Qara meşe oralarını kişi kismesin Güngel soğuturluk aşı şillere ismesin Senin bilen biz ikimiz bir tuğanlar Bir atanın bir ananın balaları Birden bulup tatulukta birge yaşık Soğunmasın tuğanlıkның oraları Tuğanlıkның hislerine tapıp düşmesin Yürek ağır sözler iştip üşümesin Qara meşe aralarını kişi kismesin Güngel soğuturluk aşı şillere ismesin Жеңел бірге қойғыларыны Шатлықны да тек бөлішке шул бет татлы Алыштыра алмай Яқты бұ дүнияда Bir kimde ol туған деген büyük zatını Tuğanlıkның hislerine tapıp düşmesin Yürek ağır sözler iştip üşümesin Qara meşe oralarını kişi kismesin Güngel soğuturluk aşı şillere ismesin Tuğanlıkның hislerine tapıp düşmesin Yürek ağır sözler iştip üşümesin Qara meşe oralarını kişi kismesin Güngel soğuturluk aşı şillere ismesin